Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli millettaşlar. Bugün 23 avgust, çarşamba ertesinde her barşağızga kötәренке keyif уңышлы motor эш көне телибез. Уйнагыз гармуннар Татарстан районнарының иң шәп гармунчылары белән таныштыруын дәвам итә. Узган чыгарылышларда без сезне Саба районы, Юлбат һәм Алан елга авылларының иң оста гармунчылары белән таныштырдык. Бүген дә бу сәяхәтебез дәвам итә. Hürmetli tamaşaçılar, biz Rakip Şəripovqa qonaqqa keldik. Rakip abay, qarayım mana sening şunday motor garmon. Qo'yn olding sen ani? Bunun tarixi şu 15-nji yıllar 2015'ler bolgandır indi. Klubның bizning garmoni bek нашарыя. Şol bir nindidir zor jyylış wagtynda bizning glava reis Nurgalич da şunday. Ol bizning garmoni көрдü degen, garmonimiz bek eski eken dediğinde bizning Leysen Azatov'un klub direktörü oldu ettiğinde bizim neydi problemlerimiz var diyeceğiz. Buna şu garmon probleması diyeceğiz. Şu bizim kommunalin direktörüne, Şemerden'in kommunalin direktörüne ettiğinde bu davay bir garmon ol birimiz klubka. Şundan son biz indi bizim damir malayında şunda kazanda. Onun bile tutunduğu indi kibitlerden garmon izlerge. Ol bitali garmonu aldığında kayttın tugul. Oynatıp qara kerek 6 kibitten biz uşu turan garmon tapmadık. Anarı şu солдатский урамından заказной гармонlar kibit niyinden şunda şahsına niden uşağın garmonlar aldık indi mena şu garmon şundan birli hizmete şu motor garmon. Mena bu garmonlarga мәхәббәт кайчан уянды ул сездә? Миңа 10 яшьләр шамасында булгандыр дип әйтәм. Без инде 7 бала үстек. Иң олы апабыз как раз Оршада бетереп кайткан ул, практикага кайтты. Менә күш авылда эшләгән вакытында ул баянап кайтып торды. Алар да бит инде Оршада тур музыкальныйларгаларын өйрәтәләр. Шуннан ничектер мин инде өйрәнәсе килеп,
Утырдым даган, ул ноталар да күрсәткәләде. Минем төп уйный башлау баянда булды. Баянда ништер баянга кирип китмәдем. Ondan soň әтиңдә мәрхүм бер кара хром кап кайтты. Искерәк кенә инде ул. Шуңа монда инә белә язып, нотларын до ре ми фа соль до инде. И шуннан беренче өйрәнгән җырым инде сыерчак кунашада яз килүгә шатлана дигән җырны өйрәндем. Менә шундан башланды. Шуннан уйнарга өйрәнеп киттем инде. Ракип абый, менә хәзер яраткан җырыгыз нинди ул? Бер егет гармун сайлый дигән җыр ушап калган, шуны җырлаштыргалым инде. Шуны. Әйдәгез әле менә бу гармунда яңгыратыгыз әле берәр нәрсә. Barmaklары белән иргә гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармун сайлый. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Кинеккә ялгый, ялгый, бер егет гармун сайлый. Исәпмесез? Күршеләребезнең хәлен белим дигәнем кунакlar бар икән. Ой, безгә Рәхим мәллә. итегез сезгә. Рәхмәт бик зур. Бу күрше Фирдәүс апайыбыз була. Без бергә Зиләйлек ансамблендә йөрибез. Ул бик оста җырчы. Әйдәле күрше, ямлы мишә буйларын җибәргән үзебезнең. Бик күңелле яшисез. Һәр вакыт шулай булсын. Уйнагыз, гармуннар. Махсус миңа багышлап җыр уйнады. Инсаф әйеме әлеге матур җырны? Инсаф әйдә синең белән танышып китик әле. Син үзең саба егете шулай бит. Миңа 17 яшь, мин Орша педагогик көллиятендә музыкаль кафедра укыйм. Димәк, син булачак баянчы музыкант инде безнең, әйме? Булачак Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, менә танып калдыгыз әлеге егетебезне. Гомумән, Инсаф, кем өйрәтте сине менә шулай итеп матур иттереп гармунда уйнарга? Әлбәттә, минем баян укытучысым Алина Дариновна. Ул мине өйрәтте. Мин аның ярдәме белән генә шулай өйрәндем. Әйбәт иттереп уйнарга. Тагын нәрсәләр белән кызыксынасың? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Спорт белән шөгыльләнәм. Без авылдагы егетләр белән һәр көн спортларга төшеп волейбол уйныйбыз. Димәк, инде спорт сине физик яктан үстерә, шулай бит. Гармун, баян сине рухи яктан үстерә. Инсаф, менә әйтеп кит әле, яшьләр гомумән менә сиңа карап, синең яшьтәшләрең бәлки гармунга шулай тартылалардыр. Бармы шундыйлар? Егетләр арасында мине тыңлап утыручылар бар, шуңнан да матур инструмент диләр, үзләре дә өйрәнәсе килә бу инструментта. Менә бит.
тамашачылар, менә татар милләтенә нәрсә саклый? Әлбәттә тел, әлбәттә дин, әлбәттә моң, әлбәттә гармон. Кеше яратайны тәлән гармон тавышы һәрвакытта җәй буена беренче бер тавышы чыгып уйнайынды дип әйтүчеләр дә бар. Күңел бирсәң генә уйнап була, һәрвакытта. Күңел бирмәсәң уйнап булмый. Һәрвакытта да. Менә бу тәләндә дә шул күңел биргәнлек белән генә өйрәнү. Күңел бирмәсәң бер вакытта өйрәнеп булмый. Кадерле тамашачылар, без хәзер искиткеч матур урында, искиткеч матур өйдә. Саба районы Шикши авылының Галимовлар гаиләсендә кунакта Ринат абый һәм аның оныгы Аяз хәзер безгә татар халкының иң матур киен уйнап үтәрләр. Афәрин. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә чынлап та Аязның уйнаганын ишеткәч тәнәемә шундый рәхәт булып китте. Менә бит ул балалар шундый матур итеп үзебезнең халык көйләрен уйныйлар. Ринат абый, әйдәгез әле менә тарихтан башлыйк әле сөйләшүебезне. Гомумән сезнең бу нәселдән киләме гармунга мәхәббәт? Аңламчы нәселдән киләдер. Чөнки инде сез дә беләсез һәм оныгыгыз да белә. Дөрестән дә шулай инде. Менә яшь вакытта инде гармунны әтиләр алып бирделәр, уйнадык. Без инде бер туган абыебыз да бөтен төр гармуннарда да уйный белә, баянда да, тальян гармуннарында да, ирәнде бартында да уйный белә. Мин инде шушы тальян белән уйный башладым да, шушы хырымка гармунны алдык инде. Аннары шушы хырымка гармунда уйный башладым инде. Оныгыгыз ничек ирәнде? Оныгыбыз инде менә тырмашып. Сездән күргәндер. Шул бездән күреп Шайтып ирәнде инде. Аяз, ошыймы сиңа? Яратып уйныйсыңмы? Молодец. Гармонны алмыйсы булмый инде. Уйный алмыйсы ерсәң булмый. Уйныйсы килә. Барыбер 2 көнгә бер булса да гармонны кулга алмыйсы калган юк инде. Ринат абый, иң яратып башкарып торган киегез нинди сезнең? Менә шушы өйрәнгән, әтидән өйрәнгән ки инде. Өйрәнеп калган ки. Яратып башкарам инде, әтинең истәлеге итеп. Әти истәлеге ул да күңелгә бик якын. Бик якын, әйе. Әйдәгез әле шушы мизгелләрдә әлеге кийне тамашачыларыбыз да тыңлап үтсен. Дөресен әйтергә кирәк, минем әле бу көйне бер дә ишеткәнем юк иде. Һәм әйтергә кирәк, гармун моңы ул һәр татарның йөрәгендә. Шулай бит. Һәм һәр вакыт шулай булсын. Һәм инде өйләребездә, татар өйләрендә гармун моңы һич кайчан да тынмасын. Уйнагыз, гармуннар. Татарстаныбызның нинди генә районына барсак та, халкым мине матур гореф-гадәтләре белән каршы ала. Исәнмесез?
Біз Шықша ауылының бірлеген фольклор коллективі, әби бабаларыбыздан, әтең-инәребездән үйрәнгән мирасны, җыр-биюләрне, уеннарны тамашачыларга тәкъдим итәбез. Күпсанлы конкурс фестивальләрдә дә катнашабыз һәм җиңүләргә дә ирешәбез. Әле яңа гына біз Казан Кремлендә узган Халыкара Уенфест халык уеннары фестиваленең гран-приясе булдык һәм заманча Сочи парк аттракционнар паркына сертификат белән бүләкләндек. Бу уен Шыкшы һәм Аланилга авылларында гына яшәп килүче Шыкшы чабатасы киенә уйнала. Аны дөрес итеп, безнең авылда туып үскән гармунчылар гына башкара белә. Шуларның берсе безнең Рәкыйп абый. Әлеге фестивальгә әзерләгән уеныбызны сезгә дә күрсәтәбез. Яхшы. Бездә саклама. Кирәкмиме алмыйсыз, әллә киеп карыйсыз? Кирәкмиме алмыйсыз, әллә киеп карыйсыз? Ал безнең аяклардан турга килеш. Кирәкмиме алмыйсыз, әллә киеп карыйсыз? Кирәкмиме алмыйсыз, әллә киеп карыйсыз? Дөрес әйтмим, назат отытам. Ай, кызлар, бик күңелле уен булды бу. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә шулай, дуслар, милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр юлында милли уеннарыбыз аша. Әлбәттә инде, мәдәниятебез саклана. Һәм һәрвакыт шулай булсын. Уйнагыз гармуннар тапшыруын караганнан соң яраткан тамашачыларыбыздан безгә бик күп матур эчтәлектәге хатлар килә. Кайтавазыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Исегезгә төшерәбез. Уйнагыз гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергәлектә эшләнде. Ә безнең чыгарышларны сез trt-tv.ru сайтыннан һәм Хәерле көн Татарстан тапшыруының ВКонтакте сәхифәсеннән дә карый аласыз. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.